телен Башкортостан мәңге тире. Бер башкорт, 5 башкорт өчен яшәгәндә генә без кавым булып, халык булып, милләт булып, тарих арбаһында китеп барасак бит. Урал батыр эпосы булган, про эпос диләр бит инде Урал батырды. Шундай эпослы халыктың тукымы булган, курпыгы булу үдегедән тора. Һәм безнең милләттең киләсәге һәддән тора. Тамырдарыбыз, улар изге. Безнең шәхесләребез шул, без уларны кадерләргә тиешбез, уларны күтәрергә тиешбез. Без шәхесләрсез халык түгелбез. Һәм менә шуны бик нык аңларга кирәк. Менә ниләр төректәр бит инде Европаның һәр вакыт христианнар белән хугышалар бит инде. Шул вакытта улар үтәр ядып калдыргандар, иң авыры христианнар белән хугыш булды дип. Ни өчен? Чөнки христианнар үзләренең шәхесләрен шул хәтлем дурлайдар, шул хәтлем уллайдар. Ләкин бит заман шулай, китап укытып отыр булмый. Ләкин бит ана шул баягы интернеттан, компьютердан, телевизордан файдаланып нәмә табарга тиеш. Барыбер дә ана шул халкыбыз меңәр еллар буе тугры булган, иманлыгыбызга тугры булып калсак, бәлким иң дөрес юл ана шулдыр булды дип уйлыйм инде. Бер вакытта ла ул менә дөнья шундай итеп корылган бит инде, барыбер дә бер мәртәбә килеп, әйләнеп килеп, шул элекке нәмәләргә кире кайта. Бу ниндәйдер бер тормыштың бер фәлсәфәви законы. Алга киткән һымак булабыз да, әйбет. Шуннан караһак, без бөтенләй артта калган булып чыгабыз, яки киренән әйләнеп кайтабыз. Мәсәлән, Европа илләрендә, Америкала бу цифрлы мәгълүмат сараларынан киренән кагылга кайту бара, киренән китапка кайту бара. Илһенгәнмен ошо илгә, йөрһенгәнмен ошо ергә. Буйыңның шау Кыргызстан, уйым йырым Башкортстан. Айрылһам усагыңдан, кайрылһам кусагыңдан, талгыз калган бахыр кыштай, һинһез калһам Башкортстан, Башкортстан, Урал йыре, Башкортстан курай иле, Башкортстан кымыз сере, Башкортстан кумыл теле, йөрһенмәгән кайтһын кире, илһенмәгән кайтһын кире. Искә алһын туган телен Башкортстан мәңге тире.